Гөлнур Әхмәтҗанова, балама хат. Кадерле балам, синең бу якты дөньяга килүең минем гомеремдә иң зур бәхет булды. Синең исеңне иснәү, сине имезү, беренче елмаюыңны күрү авыр тулгак газапларымны оныттырган искиткеч мизгелләр иде. Аннан утырып тора башлавың, шыркылдап көлүең, шайкала-шайкала тәпиләп китүең. Мин бит сине күп нәрсәгә өйрәттем. Дөрес ашарга, матур пөхтә киенергә, өлкәннәрне хөрмәтләргә, туган җиребезне яратырга, туган телебезне онытмаска, динебезне онытмаска, тормыш авырлыклары белән көрәшергә. Балам, сиңа берничә киңәшем бар. Кешенең бу дөньядагы гомере санаулы гына. Килер бер вакыт, мин картаермын. Шунда түзем бул һәм мине аңларга тырыш, балам. Язлар үтү белән әгәр мин аш өстәле артында матур итеп ашый алмасам, кулларым калтырап чәемне түксәм, пычратсам, синең ярдәмеңнән башка киенә алмасам, түзем бул, балам. Әгәр синең белән сөйләшкәндә бер үк сүзне берничә тапкыр кабатласам да, бүлдермә. Әгәр арыган аякларым мине тыңламаса, таяну өчен миңа кулларыңны бир. Мин сиңа беренче адымнарыңны атлаганда ярдәм иткән кебек. Әгәр гомерем кышларында киемнәремне еш пычратып сиңа авырлыклар китерсәм дә, авырыксынма, балам. Син кечкенә чакта кыр сабыны белән үз кулларым белән киемнәреңне юып, үтүкләп чисталыкны саклаучы мин идем бит. Әгәр күзләрем күрми яки колакларым ишетми башласа, яки Ходай акылымны җиңләйтсә дә, түз, балам. Үзем дә Ходайдан сине ялыктырып, озаклап урын өстендә ятучы авыру бирә күрмә дип сорыйм. Балам, сиңа бары яхшылык кына теләүче, хыялыңны тормышка ашырырга һәр чак ярдәм итәргә тырышучы, синең турында кайгыртучы мин идем. Син авырмасын, сәламәт булсын дип саклаучы, авырганда көннәр буе кулымда тибрәтүче, йокысыз төннәр үткәрүче дә мин идем бит, балам. Ачуланма. Кайчанда булса, син мине аңларсың. Минем бәхиллегем сиңа гомерең буе ярдәм итәр, бәла-казалардан саклар. Сине дөньяга китергән әни берәү генә, балам. Еллар үткәч, үкенерлек булмасын. Түз, балам. Мин рәнҗетмә. Әниләр яратуы шиксез ул, балам. И балалар, ата-анагызга буйсыныгыз, аларга игелекләр кылыгыз, аларга карата йомшак һәм михрибанлы була күрегез.